биги дайдыбытырны полугар турбут оттар да коттылы эскедартылар тойтакка бастыкытынан улу серде баардык болду бу Кураны кытты бачы вестер. Кейнен тыл да күчтәк тылларына улу жерде тыллар улхан усту эскеттилер. Манна тәти Канада бу республика университетин халалтата садоника бәйте келен бачы көрөн истен үллән жал бирен авиацияның бартын бардылар. Вот улус халалтата улус балык сем калыш. Енекен теп электр балыктарымен бок билетемете Мария Николаевна бу пачаңы болгон. Вот Яков Евгеньевич Замятин бу күндәдәге. Марга енекен теп көпөйү сомокса болуш күчкә. Онна Каналаска Серафима Александровна Курап елеге Мария Пудовна Николаева. Вот чола бәлере бар гөлеләһен сүрүнәйдиләр. Манна хака республикатын департаменттан күчтәк специалисттер алайшылар багырын урду юректак сонна келәҗәлләр. Күчкән кентен кетеш, оны Спартак Янкентевич. Тан бу күннәргәтен мин бартыдагы информация тоққа белә кытта. Оларыбын оны төгеләмен мен көрдиметтим сыналысканы баганга. Вот лохтак нәлене дәх көктәк туны күчкә кытта дира бердер. Потом убеги бәбит сәбит бәбит дәрәне бит. Бәбит чөмө сәкер боллады. Onun никетинде тинник аксаллах кутталлах булганларга эти нәлене рола кытты да хулхан олохнадалах. Вот олохнадалах. Оттан түн республикаттан улустан тутулуктаган надалаган бартын төгалдырны багыл булда турагонны багыл булда. Билен туракта манны түгеннәгә адды бу социаль хетимнәргә арас ора хаҗык арас тох җаннар арас информацияны түнтән италлар огымтын колбатак булас органнары туарна улене итаҗылдыдан эти ханадулах. Бу күннәргә шәби күчтәк электр. Вот. Арас убылматтан республикаттан үләйттә калган. Үләйдиләр. Onun bu çoğustağığı 200 keninen balayınları topsu demet tabiği evine bitti.